Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында кыскача. Дәресләр урынына автомобиль. Чаллыда автосессия 2024 республика конкурсының шәһәр этабы узды. Юлсызлыкны да үтәр, пычракта да батмас. Хәрби хезмәткәрләр өчен чираттагы Нива машинасын тапшырдылар. Дәресләр урынына автомобиль, мәйданчык һәм юл хәрәкәте кагыйдәләре. Чаллыда автосессия 2024 республика конкурсының шәһәр этабы узды. Ярышларда югары һәм урта уку йортларыннан студентлар катнашты. Хезмәттәшем Лилия Гатина катнашучыларга уңышлар теләп, алар белән сөйләшеп алды. Быел автосессия 2024 республика конкурсының шәһәр этабы 15-нче мәртәбә уздырыла. Бәйгенең төп максаты студентлар арасында юл хәрәкәте иминлеген пропагандалау. Машина йөртү стажының иң башында ук дөрес нигез салу мөһим диләр автоинспекторлар. Я вам желаю сегодня показать хорошие знания, чтобы нервы вас не подвели. На самом деле, пусть победит сильнейший. А самое главное, на самом деле, вам безопасных дорог в вашей будущей счастливой жизни. Халил Хуснуллин Казан инновацион университетыннан автосессияда егет 2 ел рәттән катнаша. Узган ел ул республика конкурсының финалына кадәр барып җиткән. Шуңа күрә планнарда үз нәтиҗәләрен яхшырту. Готовились периодически и занимаешься. Один у нас автоинструктор, я занимаюсь мотоспортивным спортом, судейством. Думаю, на первые места. Катнашучылар арасында хатын-кыз йөртүчеләре дә бар иде. Юлия Семина конкурста 2нче тапкыр катнаша. Машина йөртү тәҗрибәсе 5 ел. Ул гүзәл затларның шулай ук автомобиль белән яхшы идарә итә белүен күрсәтергә һәм избатларга тели. Я считаю, что некоторые девушки ездят намного лучше, чем мужчины. Просто не все это могут показать. Сегодня будете доказывать. Да. Автосессия 2024 конкурсының шәһәр этабы 2 этапта уздырыла. Студентларга юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүләрен күрсәтергә кирәк иде. Процессны дәүләт автоинспекциясының тәҗрибәле хезмәткәрләре күзәтте. Старт, внимание, марш! Икенче этап фигуралы йөртү. Конкурсантларга змейка күнегүләре параллель парковкада гаражга арт белән кергә, чикләнгән киңлектә борылырга кирәк һәм булар барысы да вакытка эшләнергә тиеш. Җиңүчеләр командасы Казанда узачак автосессия 2024 республика этабында Чаллы исеменнән чыгыш ясаячак. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Юлсыз җирләрдән дә үтәр, пычракта да батмас. Бүген Чаллыдан Валерий Тигр гаиләсе сугышчылар өчен чираттагы Нива машинасын тапшырды. Бу инде активистларның ватанны саклаучылар өчен әзерләгән 17нче автомобиле. Тиздән машина алгы сызыкка китәчәк, тулырак хәбәрчебез материалында. Һәр вакыт коллекция туллана. Хәзер Маша машинасында якынча 70 шеврон. Хәрби хезмәткәрләр аларны үзләре волонтерлар автомобиленең салонына бәхеткә берткеткәннәр. Ул аңа кирәк булачак активистка махсус хәрби операция зонасына 12нче сәфәргә әзерләнә. Һәр ай саен ул хәрбиләргә гуманитар ярдәм итә. Бу юлы маскировка челтәрләре, генераторлары, буржуйка мишләре, матраслар һәм башка бик күп нәрсәләр җыйганнар. Ребята попросили губдию. Захотелось, они соскучились по национальной своей кухне, попросили привезти. Отвезу им тоже губдию, пусть наслаждаются, вспоминают свою родину. На блокпостах меня уже узнают, здороваются. Также, когда им привожу чак-чаки, когда бывает, что просто уже нету их, они говорят: а где чак-чак? Я говорю, в следующий раз будет. Ике автомобиль тулы булачак ди Мария. Машиналарның берсе Нива, ул хәрбиләр өчен билгеләнгән. Аны активист Валерий Тигр гаиләсе тапшырды. Транспорт Түбән Кама кызыннан бирелгән. Все восстановил, мосты, двигатель, коробку, покрасил машину. Это уже будет 17-й у нас, которую наша семья отправляет на СВО. Модернизировали, поставили другой двигатель, более живой, с маленьким пробегом. Мы перед тем, как отправлять автомобили бойцам, всегда его проверяем. То есть мы выезжаем на условия максимально приближенные к тем, в которых он будет эксплуатироваться. Проверяем его, чтобы все детали работали нормально. Мирослава Тигр сугышчыларга изге теләкләр һәм рәхмәт хатлары, шулай ук рәсемнәр дә әзерләгән. Я в очередной раз нарисовала рисунок для наших воинов, чтобы им было приятно. И также я написала письма им, чтобы они были уверены, что их ждут с победой.
Барс кушаматлы хәрби хезмәткәр раслаганча, аларга балалардан хатлар алу рәхәт һәм гомумән алганда игътибар булу аларны сөендерә. Особенно, когда приходят всякие вкусняшки, все радуемся этому, потому что, ну, как говорится, магазины везде есть, а когда отправляют именно гуманитарной помощью, поддержка прям сразу поднимается, и ты знаешь, что ты нужен, что о тебе не забывают. Тиздән Мария хәрбиләргә чираттагы гуманитар ярдәм партиясын илтәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема, берчесе яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Яңа әзерләнгән һәм тәмле продукцияны һәм үзенчәлекле товарларны Чаллыдан ерак китмичә дә сатып алырга була. Шәһәрдә халык ярминкәсе ачылды. Сатучылар, фермерлар, җитештерүчеләр Россиянең барлык почмакларыннан иң яхшы товарларын алып килгән. Халык ярминкәсе киштәләрендә ерак көнчыгыштан килгән 20дән артык затлы балык һәм диңгез продуктлары, ит ризыклары һәм чын Беларусь салысы. Ярминкәдә Сочиның хуш исле үләннәр һәм файдалы җиләкләр кушылган төрле чәйләр сатыла. Яраткан ризыкларыгыз тагы да тәмле булсын өчен бирдә хуш исле майлар һәм тәмләткечләр табарга мөмкин. Яшьлекне һәм матурлыкны сакларга Чиләбе косметикасы ярдәм итәчәк. Бирдә өстегезгә халык стилендагы авторлы киемнәрне дә алырга була. Рәхим итегез, халык ярминкәсе сезне 32нче комплекста Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда көтеп калачак. Төрле өлчәмдәге һәм уңайлы модельләр арзан бәядән сатылам. Беларусь аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе үз коллекциясын көзге туфли һәм ботинкалар белән тулыландырды. Өстәвенә Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары төрек текстилендә сатып ала. Сезнең Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт, Сәүдә үзәге, элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Для больных ног, вот, допустим, это самая очень удобная обувь. И я вот купила зимние сапоги и очень довольна. Это самое, мне удобно. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеше бар Белоруссиядә җитештерелгән аяк киемнәре. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә көзге коллекция, туфлиләр һәм ботинкалар күп. Верх данной модели сделан по особой технологии софт, что обозначает мягкость. Эти туфли облегают вашу ногу как домашние тапочки и представляют удобство при ходьбе. Имеют лазерную обработку, что придает им мерцающий эффект. Подошва вулканизирована. Такое крепление делает обувь влагоустойчивой, а также легкой и гибкой. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Урын, җир комплектлары, мендәрләр һәм юрганнар, искиткеч сыйфатлы плетлары барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Белоруссия аяк киемнәре һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт Сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Рыба Камчатки в набережных Челнах. Только с 18 по 22 сентября. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки.